Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лесен Галиева. Исәнмесез. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Йөзу турнирлары сезоны озағына жетті. Ознақай районында жигүлі үт шабышлары узды. Құрбан бәйрәме программасы билгеле. Оештырыласы шаралар хакында бүгінгі чыгарылышта карагыз. Хатын-кыз бүгінгі тормышта һәр нәрсәгә элегергә тырыша. Гаиләсендә карый, эшендә дә сынатмый, ирләрдән дә бердә калышмый. Әлмәт укытучысы Рузилә Нитшаева моны төп-төгәл исбатлый. Рузилә Рәис кызы Әлмәт мәктәпләрендә шахмат түгәрәге укыта. Авыр физик күнегүләр белән тормышын бәйләргә уйламаса да, 55 яшендә гире спорты белән шөгыльләнә башлый. Һәм мәктәп спорт олимпиадасында беренче тапкыр гирләрне кулына ала. Я работала в татарской гимназии. И вот там среди учителей спартакиада должна была. И вот директор гимназии Фируза Забитовна сказала, нам надо участвовать по гирям, не надо участники, только победителей. И вот я победила. Катнашкан сайын җиңү яулаган укытучы хәтта Әлмәт сабантуенда хатын-кызлар арасындагы республика чемпионын уза. Җиңүләре белән горурланса да, беренче чиратта шахмат спортына өстенлек бирә. Шахматы — это такая игра, он все развивает. Первый очередь ум, там воображение, память, все. Второе там сила. Я раньше не верила. Детям сказала, шахматный дух поможет. Сейчас и сама верю. Силу развивать, здоровье, интуиция улучшается, дух крепкий становится. Вот шахматы помогают во всем. Я считаю секрет в шахматах. Хәзер Рузилә ханым турында чын батырша диләр. Бу һичшиксез укытучыны шатландыра. Мондый ярдәм белән сәләтне алга таба да үстергә карар итеп була, ди ул. Для нас была это такая новость, когда наш педагог непосредственно в таком гиревом спорте в городе Альметьевске, в Нижнекамске и в Казани заняла первое место. Помимо этого она преподает кружок по шахматам и, на мой взгляд, является примером для подражания для нашего будущего подрастающего поколения и в плане спорта тоже. Алда гирче хатынны Маматышта ярышлар көтә, шулай ук ул тренер белән Татарстан чемпионатына әзерлек турында килешүдә төзегән. Йөзү турнирлары сезоны озағына жетті. Шәһәр һәм районның Йөзү федерациясе 2017 елның гыйнварыннан эшләп килә. Федерацияның югары биеклекләргә юнәлдерелгән эшчәнлеге нәтиҗәсендә тренерлар һәм йөзү белән шөгыльләнүче спортчылар саны елдан-ел арта. Сезон нәтиҗәләре һәм күрсәткечләре хакында алдагы материалда. Сезон дәвамында Йөзү федерациясе тарафыннан 12дән артык ярыш үткәрелгән. Шул исәптән ел сайын Кыш бабай призына да. Аларда 1600дән артык бала катнаша, 2023 елның 17-20 маенда шәһәрдә беренче тапкыр республика кубогына йөзү буенча рәсми ярышлар узды. Татарстанның иң көчле командаларын җыйды. Вода сегодня отдыхает, ждет своих пловцов, которые наберутся за лето сил. Будут в лагерях, пройдут учебно-тренировочные сборы и с новыми силами вернутся во все наши бассейны. Детей занимаются в Федерации плавания более 3000. У них тренеры и преподаватели 37 человек, но это около 40, скажем так. Почему? Потому что 37 это основных и плюс-минус там еще по школам работают. И мы занимаемся с детьми разного возраста, то есть начиная от первых классов, кончая нашими мастерами спорта международного класса. 2022-2023 елгы сезон дәвамында Әлмәт йөзүчеләре төрле республикада, бөтен Россия ярышларында катнаштылар, призерлар һәм җиңүчеләр булдылар. Сүз уңайыннан Обнинск шәһәрендә узган ярышларда якташларыбыз призлы урыннар алып кайтты. Я завоевал серебро, бронзу на этом чемпионате России. А Альберт вообще полный медалист. Золото, серебро, бронза. Ну, Диляр 2 серебра. Дебют прошел у него успешно. Һәр спортчы туган шәһәреннән мөмкин кадәр күбрәк медальләр алып кайту өчен күп көч һәм энергия түгә. Хәтта бу эштә яңа гына катнашучылар да феноменаль нәтиҗә күрсәттеләр. У меня были дистанции 50 вольный, 50 на спине. И 100 на спине, 50 спина, 100 спина, у меня 2 вторых места получается. Я, то есть после долгого периода, перерывчика, да, выступала, то есть за долгое время вот этого вот перерыва, это такие эмоции
получила непередаваемый. Кыскасы, шәһәрдә һәм районда йөзү актив үсеш ала һәм тизлекне киметергә уйламый. Нефтчеләр ярдәме белән безнең спортчылар елдан-ел гади йөзүчеләрдән чын чемпионнарга әверелә. Башкалабыз Казанда узган сабан туенда Татнефть компаниясенең җайдаклары 14 ат чабышларының 7-сендә җиңү яулады. Татарстан игенчеләре хөрмәтенә бүләк Ой, Кип, Тапс һәм Эдуард Большаков, Ромашкин ятмасының 75 еллыгы хөрмәтенә бүләк Аюм ВП һәм Геннадий Большаков, Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы министрлыгы бүләге Браун Мун, ТН һәм Хәмзәт Улубаев, Хабибуллин истәлегенә бүләк Макс Кантап һәм Геннадий Большаков. Татнефть кубогын Тимур Гафаров яулады. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, ул Нырлат ат заводының өйдә үскән атында чапкан. Шулай ук Актүбә егете Артур Козлов та бик яхшы чыгыш ясады. Ул татар тыкымлы атта җиңеп, хыжракилар арасында Татарстан Республикасы чемпионы булды. Алтын медальны пони узышында Нырлаттан Кристина Курносова алып китте. Ат чабышлары сабан туйның тажы булса, Азнакай районында эт чабышлары оештырылды. Эт йортны саклар өчен генә түгел, аның белән парк буйлап йөгерергә, хәтта велосипедка җигеп йөрергә дә мөмкин икән. Моның өчен байк-джоринг дип аталган аерым спорт дисциплинасы да бар. Рады вас приветствовать на первых соревнованиях по байк-джорингу. Это на самом деле очень интересная дисциплина. Впервые проводится, я уверен, вообще в Татарстане, дорогие друзья. Проект Татнефть компаниясенең яшь хезмәткәрләр арасында конкурсның инициатив проектлар кысаларында Татнефть мавыгулары номинациясендә гамәлгә ашырылды. Байк-джоринг җигүле этләр белән велосипедта йөрү, яңа спорт төре, велосипедчы һәм аның эте өчен күңелле вакыт үткәрү. Любить жизнь, любить питомцев наших, да, то есть братьев наших меньших. Природа, очень классный здесь воздух, это природный заказник, здесь и машины не ездят, максимум тут велосипеды да, могут ездить, находиться, пешие прогулки, то есть классное место, классно получить удовольствие. Мы смелый, самый отважный участник, давайте на старт, внимание, марш! Прямо, пошли, прямо, пошли. Время пошло. Дистанция төкә күтәрелүдән һәм төшүдән тора. Чатыр тау-тауына кишүле җирлек буенча километр ярым барып кире кайтасым. 3 километр ораны җигүле этләр белән узарга 7 катнашучы җыелган. Алдан әзерләнеп килүчеләр дә бар. Это Стейси с приюта. Не знаем, какая порода, если честно. Я просто взяла велосипед, поводок, прицепила ее и просто катались по стадиону. Марш! Пошли, работай. Работай, Ербис, вперед, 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 работай, вперед, работай, вперед. Этләрнең холкы үзе белән кайсы берсенең тугры дусты кирәкле очракта тыңламаска да мөмкин. Собаке 3 года, не занимаемся абсолютно. Временами. Временами слушается, временами воет. Давай, давай! Молодцы! Катнашучылар тизлеккә көрәшкән арада җанатарлар төрле интерактивларда вакытларын үткәрә алган, балалар өчен аерым программа әзерләнгән иде. Башка темаларга. Азнакайда 11-нче сыйныфны тәмамлаучы укучылар өчен чыгарылыш кичәләре узды. Бәйрәм көндез барлык мәктәпләр өчен аерым узып, кичке якта Татарстан мәйданында дәвам итте. Мәктәп белән саубуллашу бәйрәме хакында тулырак мәгълүмат безнең коллегаларыбыз сюжетында. Укытучы һәм остаз елында аеруча бик зур рәхмәтемне безнең яраткан укытучыларыбызга әйтәсем килә. Хөрмәтле коллегалар, бик зур рәхмәт сезгә. Тагын шушындый, тагын бер уңышлы матур ел өчен, уку елы өчен. Балачак иле мәктәп белән саубуллашу бәйрәме бу. Күңелле дә, бераз яман суда кичә. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин укучыларга алда уңышлар теләп хәер фатихасын бирде. 11 ел буе тырыштыгыз, укыдыгыз, тәртипкә өйрәндегез, спорт белән шөгыльләндегез. Монда үзебезнең чемпионнарыбыз да бар. Шушы балалар арасында әйткәнчә бик зур рәхмәт сезгә барлыгына Азнакай җитәкчеләре исеменнән
Biz sizin bilen gururlanabız, sizge uğuşlar dileybiz, özünüz dilegen институтларга, вузларга укырга кирергә язсын. Быел район буенча 11 сыйныфны 212 укучы тәмамлый. Шуларның 20-се шәһәрнең 4-нче лицейыннан. Иң дулкынландыргыч минутлар. Әлеге мизгелләрдә шәһәрнең 4-нче лицейын тәмамлаучы кыз һәм егетләргә өлгергәнлек аттестаты тапшырыла. Нәзилә Рахманова бүген кулына кызыл аттестат ала. Ул моңа лаекта. 8 тапкыр республика күләм олимпиадалар призеры, фәнни конференцияларда катнашучы ул. Имтиханнарны да югары балларга тапшырган. Классташларыма бары тик уңышлар телисем килә, барлык теләгән теләкләре чынбарлыкка ашсын. Һәм әлбәттә укытучыларга, әти-әниләргә бик күп рәхмәтемне җиткерәсем килә. Барлык уңышларым да алар белән бәйле. Аларга бик зур рәхмәт. Балаларның шатлыгын уртаклашырга әти-әниләр, кечкенә әни-сеңелләр, әбиләр дә килгән. Бүген минем улымның чыгарылыш кичәсе. Мин аңа уңышлар телим, киләчәктә юллары уң булсын. Улым, сиңа ак бәхетләр телим, бәхетле булсын юлың. Кичке якта чыгарылыш балы шәһәрнең Татарстан мәйданында дәвам итте. Анда алдынгыларга район башлыгы гранты тапшырылды. Әлеге минутларда бәйрәмнең иң кызган мәле. Шәһәрнең иң актив, иң алдынгы укучыларына район башлыгы гранты тапшырыла. Чыгарылыш сыйныф укучылары алдында республиканың талантлы артистлары Артур Маузер һәм Лия Шәмсина чыгыш ясады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакытта, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 28 июнь көнне дөньядагы барлык мөселманнар ислам диненең иң зур бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Иртәдән үк алар гаит намазына чыгачак, аннан соң корбанлыклар чалачак. Корбан бәйрәменә багышлап Әлмәт районы мөхтәсибәте тарафыннан шәһәребездә оештырылачак чаралар турында Өнҗе Хәсәншина. Әлмәт шәһәренең Ризаэддин Фәхретдинов исемендәге үзәк мәчете төзекләндерү сәбәпле быел да гаит намазы Алмаз шәһәр стадионында үтәчәк. Бәйрәм иртәнге сәгать 4-тә Коръән аятлары уку белән башланып китәчәк. Аннан соң бәйрәм тәбрикләүләре һәм хутбә көтелә. Гаит намазы җәмәгать белән иртәнге сәгать 5-тә укылачак. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля шушы кылган изгелекләребезне кабыллардан кылсын, әҗерләрен, савапларын насыйп итсен, яши торган дөньяларыбыз тыныч, имин, сәламәт, һәм инде безнең шушы илебезгә килгән сынаулардан тиешле дәрәҗәдә чыгып, барыбызга да имин булган, матур булган тормышлар Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Чалынган курбанлыкларыбызның иң мөһиме Аллаһ кабыллардан кылсын, әҗерләрен, савапларын күрергә насыйп итсен. Бәйрәм намазы тәмамлангач, әлмәтлеләр корбанчалы юласын башкара алачаклар. Моның өчен елдагыча Татнефть компаниясе һәм районыбыз хакимияте җитәкчелеге тырышлыгы белән Сабантуй юлы кырыенда махсус мәйданчык оештырылачак. Шулай ук корбанлыкны сатып алу һәм аны чалу Объездная урамында урнашкан Тәскирә мәчете янында да оештырылачак. Бу урыннарда әлмәтлеләр 28 июнь көнне иртәнге 6-дан кояш баеганчага кадәр корбанлыклар сатып, аларны чалдыра алачаклар. 28 июнь көнне Корбан бәйрәменә багышланган чаралар шәһәребезнең Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге паркында да дәвам итәчәк. Балалар һәм өлкәннәр өчен бәйрәм монда төштән соң сәгать 2-дә башланачак. Әлмәтлеләрне гадәттәгечә кызыклы программа һәм кайнар пылау көтә. Шулай ук Әлмәт мөхтәсибәте тарафыннан бәйрәм өстәле мөмкинлекләре чикле һәм күрмәүче кешеләргә дә әзерләнәчәк. Өнҗе Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.